Татарстан язучылар бірлігінің Тукай клубында Татарстанның от қазанған мәдәниет хезмәткәре, язучы, тарихчы Мирсәй Гарифның иҗатына 25 жыл тулуга багышланган әдәби музыкаль кичә булып узды. Толырак Динә Нәҗметдинова сюжетында. Марсель Мөхәммәтша улы Гарипов 1946 елның 1 майында Татарстанның Ознакай районы Сукайыш авылында туа. Үзе без төшеп калганнардан түгел дип шаяртырга яратса да, үлем җәзасына хөкем ителгән әтисе янына Бөгелмә төрмәсенә барганда очынысыннан төшеп кала ул. Мин инде әдәби эшләрне башлагачтан, мин әдәбиятның псевдоним алырга кирәк безнең шундый мода дигәндәй, шуңа инде мин Мирсәй сүзен, чөнки Марсель инде икесендә француз исеме, Мирсәй бу исем инде бер яктан Мирсәй Султангалиев бәлки безнең инде сәясәт белән шөгыльләнгән. Һәм безнең мин яшәгән чакта Башкортстанда Мирсәй билгеле. Шулай итеп, шул исемдә тукталдым. Һәм Гариф инде ул безнең бабайның исеме, Гарипов фамилиясе шуннан чыккан. Шул 25 ел эчендә менә 30 китабым җыелган икән. Аларның соңгы 10 елда Ознакай районында безнең, чөнки Ознакай районында авыллар тарихына бик зур игътибар бирәләр. Безнең район башлыгы Марсель Зөфәр Шайдуллин бик китап җырлы кеше ул. Һәм менә аларның җитәкчелегендә һәм инде шундый безнең иҗади төркемнәр оештырып, без менә шундый саллыгына китаплар чыгардык. Ознакай халкына Марсель Гарипов мәңгелек мәхәббәт китабы аркылы Мирсәй Гариф исеме астында танылган. Ул шушы китабында берничә елга сузылган мәхәббәт тарихын ачыкларга, әлеге тарихның шагыйрь иҗатында әледән-әле үзенчәлекле гәүдәләнеп торуын күзәтергә алынган һәм бу мәсьәләне уңышлы чишеп чыккан. Ютазы районы Кызылъяр мәктәбендә башлангыч, Баулы мәктәбендә урта белем ала шагыйрь. Бик күп еллар Башкортстанда Октябрь шәһәренең баш архитекторы булып эшли. Районның авылларның тарихын ачып бирә. Менә мин шундый кешеләргә аптырыйм. Ничек менә кешеләрдә шундый иҗади дәрт әйтәм, изләнү, ничектер шуннан тәм табу. Менә ул Марсельдә искиткеч. Менә китапларны Ознакай турында язганнар. Китапларның һәрберсе барып җитки уйына аларны махсус бирә торган. Шуңа күрә миңа берәй кала күңелдә, әгәр дә менә шундый кешеләр булмаса, бу юкка чыккан безнең авылны әйтмәгәндә, безнең авыл юкка чыккан авыл юк. Шундый авыллар турында. Гомумән татар халкының ничек яшәеше турында, үткән гомере турында шундый китаплар чыгару Минемчә, илне кирәк вакытта пашам татар милләте әкрен генә битеп бара. Ягъни ким бара. Безнең миллилеген югалта бара. Менә шул вакытта менә шундый китапларның чыгуы миңа иң зур куаныч. Лайыклы ялга чыккач Марсель Гарипов шәһәр һәм авыллар тарихын өйрәнә башлый. Туган җире Ознакай турында китаплар нәшер итә. Октябрь шәһәренең Туган як, Туймазының Ленин юлы район газеталары, Татарстан яшьләрендә чыккан күләмле язмалары укучыларга яхшы таныштыр. Динә Нәҗметдинова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.